Якупович, менә 40 яшьлек ханым ди, әйме? Менә аның тешләре беткән ди. Э, Әйе. Менә ул тешләре беткән дә, аның протез киясе килми. Мәсәлән, шулай бит, әле яшь бит әле мин ди. Әйе. Әйе бит, аның протез киясе килми 40 яшьтән үк. Менә аңа сез нинди нәрсә тәкъдим итә аласыз? Иң беренчесе, иң беренчесе ул килергә тиеш э, врач кырына. Киңәшләшергә. Киңәшләшергә теге заочно гына эшләп булмый. Теге төпле э, ни биреп теге э, консультация ясар өчен. Хәзер бик күп әйттем бит инде, бик күп методлар. Коронкалар да куерга була. Коронкаларның да теге төрлеләрен куерга була. Э, металлокерамикамы, анда циркониевыймы, әллә нинди бриллиантовыйларны да куерга була. Безгә бит инде теге за ваши деньги любой ваш каприз дип әйтмешли, менә бездә ул әйбер реально эшли.